Конгресстің ішіндегіне бәйе беру, ол фактларда боларға тиіш. Байғына, Аллаға шүкір, біз қазір фәлән, біз қазір түген деп әйту дұрыс түгел. Шуңа күрә мен бір генә әйберне әйтәсем килә. Менә, мәсәлән, моннан 30 ел элек без татарлар, айрым төркем өйдә бәлеш пешереп, җыелышып, гармон уйнап, җырлап, утыруны зур бәхеткә саный торган идек. Безнең өчен ул үзара аралашу, үзара бер төрле татарлыгыбызны белү, сөйләшү, шундый рәхәт, шундый чаралар була торган иде. Бүгенге көндә безнең өлкә Сабан туена 30,200 татар килә. Быел менә безнең МВД саны буенча шуның хәтле кеше җыелган. Алар бит барысы да үзләренең татарлыгын аңлап, безнең милли бәйрәмебезне хөрмәт итеп килгән. Бусы беренче факт. Икенче факт, моннан 30 ел элек ике татар урамда очрашса, телләрен вата җимерә русча сөйләшәләр, ялалары үзләренең татарлыгыннан. Әмма Татарстанның менә шушындый дәрәҗәгә җитүе, беренче президентыбыз Минтимер Шәймиевның монда авторитеты, аның дәрәҗәсе татарны шулай итеп югары дәрәҗәгә күтәрүе, бүген көндә читтә яшәүче барлык татарлар да үзләренең татар булуларына горурланып яшиләр. Монда конгрессның да өлеше бик зур. Ни өчен дигәндә конгрессны төзүдә Минтимер Шәриповичның да хезмәте бик зур дип әйтәсем килә. Һәм бит конгресс үзми куймый безнең белән эшли. Ул бит безгә булша. Нинди генә сорау тумасын, нинди генә чара үткәрмик без татар чарасы. Без бит конгресска мөрәҗәгать итәбез. Һәм һәр вакытта да конгресс безнең белән. Ул беребезне дә читкә какмый. Менә мин кичә карап торам, менә конгресста эшләүчеләр, исполкомда эшләүчеләр, алар бит шундый зур йөк ташыйлар үзләренең иңнәренә салып. Аларны бит бөтен дөнья халкы белә. Алар бөтенесе алар белән кочаклашалар, күрешәләр. Һәрберсен башта хәтерләп бетерергә кирәк. Икенчедән, һәрберсе белән һәрберсенең вазгыятын белеп, алар белән хәлләрен сорашырга кирәк. Аның өчен шуның хәтле милләтпәрвәр кеше булырга кирәк. Мин күрәм, менә аларның менә бу эше, Аллаһ Тәгалә разый булсын алардан, барысыннан да. Алар шундый зур хезмәт башкаралар. Мин исем китә, шушындый без бит әле бер өлкәдә генә татар зарын тыңлап, кай вакытта башлар зураеп китә. Ә монда бит дөнья халкы аларга мөрәҗәгать итә. Ә бит төрле вазгыятьләр була. Аларны бит разрулить русча әйтмешли, шушындыйрак хәлләргә. Алар бит барысы да менә шушы күкрәк эшеннән, йөрәк эшеннән, җан эшеннән чыккан хезмәт бу. Ул бит күпме сәламәтлекне ала торган хезмәт. Һәм алар барысы да бәхетле. Алар бәхетле, менә бүген көндә без Казанга җыелганбыз икән, без барыбызны да, менә без татарлар төрле кешеләр бар татарлар арасында, Кайсы берәүләр, менә кайсы бер өлкәләрдә ике татар оешмасы, ниндидер конкуренция, ниндидер көндәшлек бар кебек, Андыйга без хәзер шул хәтле җиңел карыйбыз, ул заманнар үтте инде. Без бит бер халыкка хезмәт итәбез. Әгәр син үткәрәсең икән шундый чара, без сиңа булышырга әзер. Әйдәгез бергә яшик, бергә булыйк. Менә шушындый хәзер шушындый юнәлеш китте. Бу бит бик зур казаныш. Ул бит безне бердәмләштерә торган бер әйбер. Шуңа күрә мин бу фактларны кичкә хәтле сөйли алам. Алар бик күп. Менә конгрессның уңышлары, 30 ел эчендәге нәтиҗәсе, менә шушында. Мин кай вакытта интернеттан төрле фикерләр укыйм. Гомумән, кайсы берсе әйтә, менә Сабантуй конгрессына әйләнде. Менә җырлап биеп йөриләр дә шуның белән шул. Менә телне бетерәләр, менә бетмибез без. Тел дә бетми, татар да бетми. Без мәңгелек. Телебез, менә мин күпме яшьләр белән аралашам. Кайсы берсе ата-анасы русча гына сөйләшә. Алар үзләре дә русча гына укыган. Тырыша, үзара, түгәрәк өстәлләр оештырып, татар викториналары уздырып, алар телне торгызырга маташалар. Бу хезмәтләр югалырмыни? Мин белән бер гаиләне, әти-әниләре татар, әби-бабалары татар, балалары татар, балалары үзара русча сөйләшә башлаган. Балалар бакчасына йөри башлагач,
Алар теге татарча телләре ачылса да, русча сөйләшә башлаган. Әти әни нәрсә дип уйлап чыгара? Әтинең, потому что әтиләре Татарстаннан, әниләре тегендә туып үскән. Барыбер әтиләре татарча сөйләштерергә тырыша балаларны. Балалар арасында ярыш оештыра. Менә окно дигән сүзнең татарчасын кем беренче әйтә? Ягъни хлеб дигән сүзнең беренче русча, аларга татарча әйтми, татар сүзе бу нинди русчага. Алай җайлырак булыр иде балаларга, әйме? Тегеләргә уйларга кирәк. Бу сүзне русчага, татарчага ничек тәрҗемә итәргә? Кайсы берсе белмичә, бәләкәйрәге жүгереп әбисенә барып сорый ди. Тиз генә җиңәсе килә ич. Кем җиңә, шуңа приз. Шулай итеп булса да, татар телен өйрәтүчеләр бар. Гаилә, билгеле катнаш гаиләләр күп. Монда без бер нәрсә дә эшләмәйбез. Мәхәббәт дигән әйбер бар инде ул. Әйме бер-берсен яратып өйләнешәләр икән, біз юк, син татарга гына чыгарга тиеш, син татарга гына өйләнергә тиеш дип без аяк чала алмыйбыз. Ул вакытта син кешене гомергә я бәхетсез итәсең, я булмаса рәхмәтле итәсең. Шуңа күрә монда балаларның, әгәр дә син башка милләт кешесен сайлагансың икән, син үзеңнең милләтеңне хөрмәт итәргә өйрәт. Үзеңнең сайлаган юлдашыңны. Балаңны үз телеңә өйрәт. Тегесен дә белсен, бусын да белсен. Мин шундый карашта. Бәлки ул ялгыш караштыр. Бу минем үз фикерем. Үз нәтиҗәм. Бүген көндә нинди проблемалар бар дисез. Бүген көндә мине борчыган проблема. Без энтузиастлар заманыйык. Менә әйткәнемчә, без инде үзебезчә татарча үсеп, татар мөхитендә яшәп өйрәнгән кешеләр, без сагынып, моңыбызны сагынып, телебезне сагынып тотынган кешеләр, гармон уйнап, җырлап утырып, шуннан үсеп киткән кешеләр без, әйме? Хәзерге яшьләр алар башка мөхиттә. Безнең замана үзгәрде, мөхит үзгәрде. Гомумән хәзер безгә алымнарны үзгәртергә кирәк. Алымнарны үзгәртер өчен безгә заманалаштырырга кирәк дөньяны. Үзебезнең теге элеккеге бабайларның кайсы берсе җыри аларның байрак булган. Менә сез дөрес эшләмисез, сез монда русча сөйләшәсез, ул бит әле татарча аңлап җиткерми. Без аңа русча татарның программасын аңлатабыз. Ул анда килә, анасы аңа сиңә ул. Ул гына түгел, әйме, яшьләр менә хәзер бер бик әйбәт нәтиҗә бар. Грантлар системасы. Без заманында бер нинди грантларсыз кайсы бер бик зур чараларга безнең үзебезнең милләтпәрвәр бай кешеләребез булыша торган иде. Булышмаган җирдә үзебез ничектер шулай дип үткәрә торган идек. Әйме, хәзер грантлар системасы бар. Аларны хәзер шуларны яза белгән белемле яшьләр күп. Һәм яшьләр башкачарак тәрбияләнгән, алар аны яза белә, алар аны ала белә. Әмма син грант откансың икән, син аны шунда ук җибәр. Син ул грантны милләткә хезмәт итәргә җибәр. Без алар белән шулай итеп эшлибез. Менә хәзерге вакытта яшьләрнең заманалашуына без аларга киртә булмасак иде. Һәм шул ук вакытта безнең тәҗрибәне алар кабул итсеннәр. Бу идеальный формат булыр иде. Әмма аны контрольдә тотып булмый. Аның өчен тырышып эшләргә кирәк. Һәм ул нәтиҗәне әле без тиз генә күреп булыр микән, юк микән? Менә шул минем борчылу, әйме, яшьләргә тапшырасы иде. Матур итеп алып барсыннар иде алар аны. Һәм һәрбер милли чарадан үзләренә файда эзләмичә, милләткә файда эзләсеннәр иде.